Очу. Күзгә күренмәс көчнең сине җирдән күтәрә һәм чиксез күккә алып менә торган гаҗәеп ирек хисе бу. Кешеләр төрле. Алар арасында карашын җиргә юнәлткәннәре дә бар. Ә кемдер һәрчак югарыга, кояшка карый. Алар кошларның очу серенә төшенү, үзләре дә болытлар, далалар һәм таулар өстеннән канат кагып узу турында хыяллана. Без 25 ел элек очарга өйрәндек. Башта без бик аз идек. Шулай да канатларыбызны киереп очтык. Безнең якты максатны яхшылык, бердәмлек, дуслык һәм иҗат максатын күреп, очышыбызга яңадан-яңа кешеләр кушылды. Шушы еллар эчендә эшләгән эшләребез вакыт белән үлчәнә. Без һәрвакыт югарыга очабыз. Чөнки таң атуын, мәдәният һәм спорт, халкыбыз тарихы, гореф-гадәт һәм тел күгендә кояш чыгуын күрергә телибез. Сәләт, биектә-биектә очарга өйрәнгән, ләкин һәрвакыт өйгә, җиргә кайта белә торган искиткеч зур һәм тату гаилә ул. Бүген без иң-иңнәрне сайлыйбыз. Алар башкаларга үрнәк булачак. Алар үзләрен камилләштерү юнәлешендә эшләргә курыкмый, башкаларның борчу-мәшәкатьләреннән читтә калмый. Алар һәр яңалыкка ачык. Алар үзләре артыннан башкаларны да ияртә. Башкалар да күккә күтәрелеп карый һәм хыялларына таба оча алсын өчен аларга көч бирә. Без беркайчан да очудан туктамаячакбыз. Җәй җитүгә яшьләр күңеле ашкына еракларга. Җилкендереп йөрәкләрне. Ашкын, дустым, бөеклеккә. Еллар үтеп, кешелекне өйрәт син изгелеккә. Еллар үтеп, кешелекне өйрәт син изгелеккә. Өйрәт син изгелеккә. Сәләт активистлары, Муса Җәлил исемендәге премия иясе Айдар Сөләйманов һәм Үзгәреш җиле фестивале лауреаты Зәринә Вилданова. Әфәрин! Сәлам, Сәләт, исәнмесез! Исәнмесез, хөрмәтле Сәлкеш әйдаманнар, баш җитәкләр һәм Сәләт берләшмәсенең активистлары, ветераннары, хөрмәтле кунаклар һәм безнең остазлар. Хәерле кич! Сәлам! Сәләтнең сәләтле яшьләрен бүләкләү Сәмрух 2018 ел премиясендә сезне сәламләвебезгә чиксез шатбыз. Һәм инде әйдәгез үз-үзебезне һәм зарыгып көтеп алынган шушы вакыйга хөрмәтенә бер гөрләтеп алкышлыйк әле. Сәләт мондамы? Сәләт! Һәм шулай ук алкышларыбыз безнең артта булучыларга. Кич буе безнең белән бергә Зәринә Вилданова, Әмир Садыков, Вячеслав Дагаев һәм Сакар, ягъни Шикәр төркеме. Быелгы Сәмрух ел премиясе тантанасында без тагын зур бер вакыйганы бәйрәм итәбез, билгеләп үтәбез. Ул Сәләтнең 25 еллыгы. Хәтерләсәгез, әле күптән түгел генә 20 еллыгын зур итеп бәйрәм иткән идек. Менә шулай бер көн кебек 5 ел вакыт узган да киткән. Сәләткә 25 яшь! Вау! Һәм инде, дуслар, бу 5 ел эчендә Сәләт бер урында гына тормады, яңа үрләр яулады, өр-яңа проектларны тормышка ашырды, яңа шәһәрләрдә һәм илләрдә булды. Үз тирәсенә тагын да күбрәк сәләтле яшьләрне җыйды. Премиябезне башлап җибәрәбез. Кадерле дуслар, безнең уртак уңышларыбызга үз хезмәтләре белән гаять зур өлеш керткән кешеләрне, безнең җиңүчеләрне каршы алыгыз. Димәк, без алкышларга тиешбез, без елмаерга тиешбез, без аларга көч өстәргә тиешбез. Сәмрух 2018 ел премиясенең финалистлары. Встречайте бурными аплодисментами финалистов ежегодной премии «Самрух 2018». Алкышлар! «Самрух» 2018 ел премиясының финалистлары сәхнәдә! Әйдәгез әле бергәләп искә төшерик. 2018 ел. Бер ел дәвамында нинди яңалыклар булды, нәрсәләр булды? Хәзер барысын да, барысын да билгеләп чыгарбыз. Сәләт хәрәкәте Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләренең интеллектуаль иҗат потенциалын ачу һәм үстерү системасы. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2018 елда Сәләт хәрәкәте тарафыннан 50дән артык проект тормышка ашырылды. Татарстан, Башкортстан, Чувашия, Самара төбәкләрендә, Анапа шәһәрендә 25 белем бирү сәламәтләндерү аланы эшләде. Төбәкара Болгар туган тел форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында Ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы уздырылды. Халыкара уку-укыту Сәләт яшьләр форумы 6 смена форматында үтте. Soft Skills Биләр форум, Arts Биләр форум, Сәләт Биләр форум, IT Биләр форум, Лидерс Биләр форум, Медиа Биләр форум. Татарстан, Чувашия, Башкортстан республикаларында, Самара өлкәсендә 15 Сәләт клубы үз эшчәнлеген алып барды. 2018 елда инде традициягә үрелгән Сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак мәшһүр академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе һәм Әйдаманнар мәктәбе уздырылды. Олимпиадага әзерләү һәм мәгълүмати технологияләр компетенцияләрен үстерү буенча Олимп һәм Санак профильле лабораторияләр оештырылды. Биләрдә ел әйләнәсе эшләүче Фәнсар фән һәм мәгариф үзәгендә атна саен Сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. 2018 елның яңа проектларын һәм мөһим вакыйгаларын искә төшереп үтик. Лидерлар әзерләү буенча Сәләт Акбүре профильле сменасы уздырылды. Сәләтнең диңгезле һәм иң моңлы Аршан сменасы үз эшен дәвам итте. Сәләт Вики мәктәбе кысаларында Вики сәфәрләр проекты. Татарстанның рәссамнар берлеге белән берлектә Шәһри Биләрдә пленэр мәктәбе үз эшен башлап җибәрде. Сәләт клубының 11 президенты сайланды. 2018 елда Сәләт 18 меңнән артык сәләтле баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп, без бүген 2018 елга нәтиҗә ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мохите. Акыл, рух, тел берлеге. 2018 ел менә шундый ачышларга, яңа идеяләргә бай ел булды. Әйе, ә Сәләт ул мөмкинлекләр мохите, дуслар һәм фикердәшләреңне табу, иң шәп проектларны чынга ашыру мөмкинлеге. Үзеңне лидер һәм җитәкче буларак күрсәтү мөмкинлеге. Һәм инде, әлбәттә, остазлардан кирәкле киңәшләр урыны. 58 дней, более 18 тысяч участников со всех районов Республики Татарстан, более 40 субъектов Российской Федерации, порядка 15 стран, 25 профильных смен. На самом деле это колоссальные цифры, и это была новая вершина для Сәләт. Я думаю, поаплодировать можно. Лето 2018 было жарким. Ә форум уза торган җирлек, барыгыз да безнең белән килешерсез, ул үзе бер тарих. Әйе, килешәм, Гөлназ, узган елны форумнарга кунак буларак килгән Сәләт ветераннарын күпчелеге аптырашта калды. Менә, мәсәлән, 94 елда 65 бала берничә палатка белән башлаган җыен хәзер нинди дәрәҗәгә җитте. Ләкин иң мөһиме нәрсә? Иң мөһиме менә шушы буыннарны берләштереп торучы Сәләт рухы. 1994 елмы ул, 2018 елмы, Сәләт рухы ул безне берләштерә, ул безне бер зур бердәм команда итә. Нәкъ шулай. А также я предлагаю еще более громкими аплодисментами поприветствовать наших ключевых партнеров, без которых успехи Сәләт не были бы возможными. Большое спасибо правительству Республики Татарстан, Министерству по делам молодежи, Министерству образования и науки, Министерству культуры, Министерству строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства, Министерству экологии и природных ресурсов, Министерству информатизации и связи Республики Татарстан. Аплодисменты становятся громче. Конечно. Академии наук и высшим и средним учебным заведениям Республики Татарстан, муниципалитетам и их руководителям, а также всем-всем-всем, кто нас поддерживает и кто вместе с нами. Һәм әлбәттә, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановка һәрдаим ярдәм күрсәтеп тору өчен аерым рәхмәт һәм алкышлар. Бүгенге премияне 2018 елда Сәләт эшчәнлегендә үзен үрнәк итеп күрсәткәннәргә махсус стипендия тапшырудан башлыйсы килә. Һәм инде премияне рәсми рәвештә ачык дип игълан итәргә, Сәләт стипендияләрен тапшырыр өчен сәхнәгә Сәләт проектлары җитәкчесе Җәүдәт абый Сөләйманов, Әдип Әлмир чакырыла. Каршы алыгыз! Җәүдәт абый. Алкышлыйбыз һәм сәламлибез. Хәерле Хәерле кич, кич. исәнмесез. Һәм инде Җәүдәт абый, сүз сезгә. Бүген бәйрәм. Бүген безнең 25 яшьлегебез. Һәм шул ук вакытта ел саен үткәрелә торган үзебезнең чебешләребезнең иң-иң эреләрен күрсәтә торган, сайлый торган көнебез. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Сәламлим монда җыелуыгыз белән, сәлкешләр. Сәлам сезгә баш җитәкләр, сәлам сезгә сәләтчеләр, сәлам сезгә безнең укытучылар, ата, әти-әниләр, сәләтнең башыннан үстерүче безнең дәүләт хезмәткәрләре, безнең җитәкчеләребез, безнең бизнесмен дусларыбыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Рәхмәт Рөстәм абыебызга, рәхмәт президентка, чөнки аның командасы безнең белән биредә дә һәм без аланнар үткәргәндә дә, һәм ул безгә ярдәм итеп кенә калмый, ул һәрвакыт үзе безнең белән булырга тырыша. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Ура! Рәхмәт сезгә, Җәүдәт абый. Хәзер көчле алкышлар белән сәхнәгә махсус стипендиягә ия булган егет кызларны чакырабыз. Әйдәгез аларны каршы алыйк. Әйдаман, өлкән әйдаман, директор Бика Фест 2018 проекты координаторы, уку-укыту йортларының Сәләт клубы кураторы Айгөл Валиуллина. Әйдаман, өлкән әйдаман, директор, уку-укыту йортларының Сәләт клубларының өлкән кураторы Тимур Назаров. Алкышлап, алкышлап каршы алабыз. Шулай ук әйдаман, өлкән әйдаман, директор, уку-укыту йортларының Сәләт клубы кураторы Булат Вәлиуллин. Һәм шулай ук Сәлкеш әйдаманнар ярышы 2018-дә беренче лига җиңүчесе Ильяс Зәйнуллин. 4 стипендиат. Әйдәгез, кайнар-кайнар алкышлар белән котлыйк инде. Сезгә бик зур рәхмәт, Җәүдәт абый. Алкышлар. Рәхмәт, Җәүдәт абый. Я предлагаю не тянуть и скорее познакомиться с финалистами премии «Самрук 2018» в номинации «Ел Әйдаманы». Внимание на экран, игътибар экранга. Димәк, сорау яңгырады, вакыт китте. Нинди версияләр бар? Миләүшә Сафина, Сәләттә 3 дәрәҗә иясе. Татар һәм рус әдәбиятларыннан республика күләм олимпиадаларда призлы урыннар яулаучы. Минемчә, әйдаман сәлкешләрнең иҗади потенциалын күрә һәм ача белергә, аларга яраткан шөгылен эзләп табырга булышырга тиеш. Килешәм, кызыклы версия. Әйдаман ул бер юлы остаз да, дус та, оештыручы да, башкаручы да. Менә мондый җавап сезгә ничегрәк? Айсылу Хабибуллина, Сәләттә 3 һәм 2 дәрәҗә иясе. Татар ран 2017 проектына һәм Зилант 2018 конференциясенә зур өлеш керткән өчен рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән. Вакыт тәмам. Кем җавап бирә? Зәринә! Әйдә җавап бир. Нәрсә дип җавап бирәбез соң? Нәрсә дә булса уйлап тап инде. Эмоцияләреңне эшкә җик. Зәринә Халилова, Сәләттә 3 һәм 2 дәрәҗә иясе. Миранович исемендәге хор белән Весенняя капель иҗади фестивалендә беренче урын яулаган. Әйдаманнар ярышы 2018 җиңүчесе. Әйдаман ул гадәти генә сүз түгел. Әйдаман ул һәр баланың йөрәгендә үз өлешен калдыра торган кеше. Һәм әгәр дә миңа яңадан туу мөмкинлеге бирелсә, мин аны һичшиксез кабат Сәләткә багышлар идем. Илһамландыра торган сүзләр. Ләкин сез Габдулла Тукай үзенең Шүрәле поэмасын ничәнче елда язган дигән сорауга җавап бирә алмадыгыз. Ярар инде, Зәринә, син бит Ел әйдаманы номинациясендә җиңдең. Сүзләрең дә йөрәккә үтеп керә торган иде. Ел әйдаманы номинациясе җиңүчесен монда бүләкләр өчен без мөхтәрәм кунагыбызны сәхнәгә дәшәбез. Каршы алабыз! Хәерле кич, хөрмәтле Сәләт, хәерле кич, чакырылган кунаклар. Сезгә инде иң беренчедән үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннихановның сәламен белдерәм. Сезгә киләчәктә дә бер генә юбилей түгел, 25-әрне, иң кимендә тагы бер өчне үткәрергә, аннан йөзәрне үткәрә башларбыз. Барыгызга да сәламәтлек, уңышлар. Инде менә бу залдан башка хөкүмәт залларына да күчәргә язсын барыгызга да. Чөнки сез безнең эшебездә дә терәк, тормышыбызда да терәк, терәп торырга тиешсез. Шуңа күрә сезгә ышанычыбыз бик зур. Бик зур рәхмәт. Димәк, Ел әйдаманы номинациясенең җиңүчесе ул Хәлилова Зәринә. Каршы алабыз. Котлыйбыз! Алкышлар Хәлилова Зәринә, Ел әйдаманы! Бүген Сәләтнең 25 еллыгын бәйрәм итәбез. Һәм шушы уңайдан Сәләт үсешенә зур өлешләрен кертүчеләрне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов рәхмәте белән билгеләп үтәрбез. Димәк, Татарстан Республикасында яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыруга зур өлеш кертүе өчен Татарстан Республикасы Президенты рәхмәте Батуллин Роберт Мөхлис улына белдерелә. Роберт Батулла. Рабит абыйга, Рабит абыйны алкышлыйбыз. Шулай ук Татарстан Республикасында яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыруга зур өлеш кертүе өчен Татарстан Республикасы Президенты рәхмәте Тахиров Индус Ризак улына белдерелә. Шулай ук Истәлеккә фото, безнең алкышлар һәм бәйрәм белән тәбриклибез. За большой вклад в реализацию молодежной политики в Республике Татарстан объявить благодарность президента Республики Татарстан Бариеву Марату Мансуровичу. За большой вклад в реализацию молодежной политики в Республике Татарстан объявить благодарность президента Республики Татарстан Хузину Фаязу Шариповичу. За плодотворный труд и большой вклад в реализацию молодежной политики объявить благодарность президента Республики Татарстан Сафиуллину Ильназу Зиннуровичу. Котлыйбыз, Ильназны! Истәлеккә фото. Рәхмәт. За большой вклад в реализацию молодежной политики Республики Татарстан объявить благодарность президента Республики Татарстан Хабибуллину Алмазу Рашитовичу. Бик зур рәхмәт сезгә, Рафис Рафис Тимерханович, Тимерханович. сезне дә шулай ук озатабыз. Урыныгызга алкышлар. Әле безнең кунакларыбыз, җиңүчеләребез бу сәхнәгә чыгуны алга таба дәвам итер. Ә хәзер минем синнән ислам сорыйсым Так, килә. тыңлыйм. Сәмрух премиясе җиңүчеләренә Фан Сәләт Биз сайтында ярдәм итү бара, әйме? Син ярдәм иттеңме, үз өлешеңне керттеңме? Әлбәттә, Гөлназ, менә теге елны да өлешемне керткән идем, бу елны да. Шунысы сөендерә, минем кебекләр бик күп булды. Ниндидер зур эшкә үз өлешеңне кертү, ул чыннан да бик-бик зур рәхәт. Сейчас хотелось бы бы попросить нашего видеорежиссера показать статус сбора на сайте fund.salat.biz на текущий момент. Я думаю, тоже аплодисментами можно встретить. 130 410 рублей. Это призовой фонд премии «Самрук» 2018, который мы с вами своими силами сформировали. Әгәр дә кемдер әле үз өлешен кертергә өлгермәгән икән, бер дә борчылмагыз. Сез моны хәзер үк эшли аласыз. Фанд Сәләт биз сайтына кереп, җиңүчеләргә хәзер үк ярдәм итәргә мөмкин. Да, и мы предлагаем еще раз посмотреть тот самый ролик. Игътибар экранга. Внимание на экран. Сәлам, Энҗе. Сәлам, Данис. Ә син беләсеңме нәрсә ул краудфандинг? Хм, какое сложное слово. Чынлыкта барысы да бик гади. Краудфандинг – это способ привлечения денежных средств от неравнодушных людей для реализации какого-либо проекта. Если вы планируете интересный проект, например, снять фильм, выпустить музыкальный альбом или же построить космический корабль, и вам нужна поддержка, то есть хороший способ. Можно попросить дополнительную финансовую помощь у всех, кому понравилась ваша идея. Это и есть краудфандинг. Ә мин Фанд Сәләт платформасы барлыгын беләм. А что это такое? Сәмрух проектын тормышка ашырырга ярдәм итәргә теләүчеләр өчен Сәләт Фанд Сәләт платформасын булдырды. Фанд Сәләт идеяның тормышка аша торган майданы ул. Фанд Сәләт это платформа, где формируется денежный призовой фонд для победителей ежегодной премии талантов Сәмрух. О, как здорово! Без дә бу проектка ярдәм итә алабызмы? Әлбәттә, һәркем үз өлешен кертә ала. Тамчыдан күл җыела диләр бит. Бездән идея, сездән инвестиция. Поддержи проект. Инвестируй в талант. Инвестируй в будущее. И мы переходим к номинации «Ел өлкән әйдаманы». Киләсе номинация кысаларында рәхмәтләребезне безнең өлкән әйдаманнарга белдерәбез. Әйдәгез менә хәзер шулай эшлик тә, барыбыз бергә җәйге аланнарны булдыручы командаларга, барлык әйдаманнарга, баш җитәкләргә, базалар директорларына гөрләтеп, алкышлап алып, чын күңелдән рәхмәт сезгә дибез. Ну и, дорогие друзья, внимание на экран. Финалисты премии «Самрух» в номинации «Ел өлкән әйдаманы». Смотрим. Смотрим. Аңлыйсыңмы? Өлкән әйдаман булу ул галим булуга тиң. Ничек инде? Һәрвакыт экспериментлар ясарга туры килә. Гүзәл Әхмәтҗанова, рус теленнән республика күләм олимпиада җиңүчесе һәм призлы урын иясе, минем гаиләм шәҗәрәсе фәнни эше белән Бердәм Россия тарафыннан уздырылган конференция җиңүчесе. Аның фикеренчә, сәләт ул кешеләрне хәтта гадилектә дә могҗиза күрергә өйрәтә торган мохит. Менә шулай сәл кешеләрне йоклатам инде. Ә менә шулай уятам. Таһир Каримуллин, татар-башкорт көрәше буенча Татарстан Республикасы турниры призеры. Иңбер Шафиков исемендәге 3нче республика күләм Курайда уйнау фестивале җиңүчесе. Аның фикеренчә, сәләт ул яшәү рәвеше. Ой, зато трехочковый. Алинә Лобанова, югары уку йортында баскетбол командасы капитаны һәм студентларның фәнни җәмгыяте остазы. Аның фикеренчә, сәләт ул җаваплы мәхәббәт. Миләүшә апа, өлкән әйдаман эшендә иң мөһиме нәрсә? Ничек аңлатырга инде? Менә кара, бер ишкәк белән ерак китеп буламы? Юк. Ә менә ике ишкәк белән кая телисең, шунда барып җитеп була. Өлкән әйдаман эшендә иң мөһиме команда белән бергә эшләү. Аңладыңмы? Әйе, Миләүшә апа, ләкин бер нәрсәне аңлый алмыйм. Нәрсәгә сез үзегез белән ишкәк йөртәсез? Ишкәк ишү ярышларына әзерләнәм. Беренче урын яуларга җыенам. Миләүшә Сираҗиева, Оксфорд фонды стипендиаты, КФУда фәнни эшләр буенча стипендиат. Аның фикеренчә, сәләт ул син, мин, без, һәрберебез. Илүзә апа, сез бит география укытучысы. Әйе, ә нәрсә? Миңа өй эшен эшләргә булышыгыз әле. Менә иң салкын урын кайда? Антарктида, әлбәттә. Алай икән. Ә иң җылы урын кайда? Ә иң җылы урын ул Сәләт. Илүзә Шәвәлиева Рус географик җәмгыятенең үсеш тарихы темасына язылган фәнни-гамәли эше белән уку йортында үткәрелгән конференцияләрдә катнаша. Татарстан Республикасы буенча үткәрелгән ирекле көрәш ярышында икенче урын яулаган. Аның фикеренчә, Сәләт ул һәркем үз әкиятен яза ала торган зур китап. Ел өлкән әйдаманы номинациясендә җиңүче исемен атар өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Ләйлә Ринат кызы Фазлиеваны дәшәбез. Ребят, вы уникальные, вы талантливые, вы обладаете замечательным даром, вы обладаете родным языком. Для каждого из вас это замечательное качество, замечательное явление в вашей жизни. Поверьте мне, как человеку, который говорит на одном языке и учит второй, это всегда очень сложно. Вы молодцы тем, что вы бережете, сохраняете культуру родного народа. Вы бережете, сохраняете язык. Сегодня давным-давно уже доказано, что народ жив, живет его язык, живет его культура. Я вам безмерно благодарна за уважительное отношение к родному языку, как учителю русского языка, потому что это на самом деле очень важно – беречь и любить свою культуру, свой народ. Вы патриоты, и это тоже очень важно. Но, безусловно, я всегда признательна и благодарна вам за приглашение. Вот на подведение итогов я уже не первый раз. Я благодарна вам за приглашение в те смены, когда вы бываете вместе. Я искренне говорю вам, что у вас есть прекрасное еще одно качество. Это качество умения работать и быть все время в команде, поддерживать друг друга, понимать друг друга, взаимодействовать, соучаствовать. Это великолепные качества, которые всегда пригодятся в жизни. Спасибо огромное за такие теплые слова. Кто же выиграл в этой номинации? В этой номинации победила Ахмеджанова Гузель. Ел өлкән әйдаманы Гүзәл Әхмәтҗанова! Гади әйдаман түгел, ул өлкән! Ул өлкән әйдаман. Менә дигән команда туплаган. Ул өлкән әйдаман. Гүзәл Әхмәтҗанова! Ул өлкән әйдаман. Каршы алыгыз сәхнәдә Таһир Насыйбуллин. Миңа 11. Кечкенә бер малай Сәләткә килеп эләкте ничектер. Раушанмы, Рухиятмы, Биләрме, миңа әле барыбер. Кичке чара концерт диләр, минем шигырем инде күптән әзер. Миңа 15. Сорасалар, әгәр кайдан бу тавыш килә, мин һәм тагын 150 җавабын яттан белә. Муенда галстук, күкрәктә дәрәҗә, Раушан минем гаиләм. Төнлә йоклау кирәк түгел, мин Биләргә әзерләнәм. Аршанда беренче мәхәббәт, миңа 12. Ничек ачыйм серемне, абый, ярдәм итче. Мин Сәләттә таптым мәгънә, Сәләт кыйбла минем өчен. Синдә дуслар, иҗат һәм тел, синдә минем рухи көчем. Миңа 18. Бераз дулкынланам. Зәңгәр футболкамны кидем, хәзер абый булам. Сәләт ул бер галәм, ә каршымда йолдызлар. Күзгә карап бер могҗиза көтеп тора алар. Миңа һәрчак үрнәк булды минем абый, апа. Алда, сәләтлеләр гел алда. Еллар алга таба китсен, ә мин бераз монда калам. Күптән инде карар бирдем, үскәч булам. Әйдаман! Алга! Миңа 20. Әйдаман булып дәвам итәм әле. Мин профессия арасыннан сайладым үземнекен. Төрле-төрле аланнар, минем 100-нче балам, исемнәрен истә тотам, берсен дә онытмам. Минем Һәм соңгы төркем, миңа 21. Вакытны туктатып булмый, монсу ничектер. Соңгы шәмчек, учак һәм без белгән җырлар. Тиздән сез дә булырсыз абыйлар һәм апалар. Һәм мин беләм, ник йокламыйм төнлә, нигә торам иртән. Уйныйм гитарада, җырлыйм, биим, көләм. Әйе, җәйне көтәм. Кыш ул бик тиз үтә. Аннары барыбыз да күрешербез Биләрдә. Еллар үтсә, миңа тулса әгәр 30-40, инде Сәләткә җыенса минем олы онык. Карт дисәләр дә, ишетмәгәнгә салышам. Сәлкешләрем өчен мин һәрчак иң яраткан Әйдаман. Алга! Сәләт! Алга! Сәләт! Күпме көннәр, айлар, еллар узса да, Күпме юлда яңа кеше очраса да, Мин хәтерлим сезне, юк, онытмадым. Мин бәхетле кеше. Мин әйдаман булдым. Мин әйдаман булдым. Алга! Сәләт! Без бүген елга нәтиҗәләр ясыйбыз һәм киләчәккә планнар корабыз, дөресме? Нәкъ шулай. Менә алай булса киләсе җәйгә кагылышлы саннар турында әйтеп китәсем килә. Тыңлыйбызмы? Әйдә, сан. Тыңлыйбыз. Татарстанда, Башкортстанда, Чувашиядә, Самарада 22 профиль смена. Вики сәфәрләр, 10 мең кешелек олимпиадалар, конференцияләр, гамәли семинарлар, Биләрдә форумның 6 сменасы. Дәвам итимме? Мин үзем дәвам итә алам. Бу үз чиратында әлеге җәйне 500 әйдаман һәм 20 мең катнашучы булачагын аңлата. Бу бик зур саннар, дуслар. Безнең алкышлар, хәер, менә 6 гына түгел, име, Сәләттә 16 форум булса да, шәхсән мин үзем бер дә аптырамаячакмын. Ярый, форумнар күп булсын, менә бүгенге номинацияләр шикелле, һәм без инде киләсе номинациягә күчәбез. Ел директоры номинациясе. Внимание на экран. Алсу, бу колбада нәрсә ул синең? Җиңү рецепты. Бер чеметем тырышлык, бер уч җаваплылык һәм бер кашык балаларга мәхәббәт. Һәм водород. Водород? Ну, дөнья хәлен белеп булмый бит. Алсу Ганиева, Татарстан Республикасының фитнес-аэробика чемпионатында өченче дәрәҗәдәге диплом белән бүләкләнгән, Россиякүләм студентлар язы 2016 җиңүчесе. Аның тормыш девизы, Һәрвакыт алга барам! Киләсе форумга сәлкешләр татарчаны гына түгел, инглизчәне дә яхшы белсеннәр өчен, бүгенге дәреснең темасы, Сәләт Биләр форум 2019. Сораулар бармы? Гүзәл апа, ә моны ничек инглизчә әйтергә? А-а-а-а, сәләт, эх, шәп! Ә бу инде киләсе дәреснең темасы. Гүзәл Шәвәлиева, Сәләттә өченче һәм икенче дәрәҗә иясе, республикакүләм Ел студенты 2016 премиясенең Ел проекты номинациясе лауреаты. Аның тормыш девизы, Хыялларыңа тугры кал. Директор булу, ул өстәл теннисы уены кебек. Кыска гына вакыт эчендә теләсә нинди ситуацияне хәл итә белергә кирәк. Йә, тагын бер партия уйныйбызмы? Юк, Булат абый, сез гел җиңәсез бит. Ә менә монысын әле карарбыз. Булат Вәлиуллин, КФУның 2015 елгы студентлар фәнни конференциясе җиңүчесе, студентлар спартакиадасында җиңел атлетика буенча җиңүче. Аның тормыш девизы «Син барысын да булдырасың, тик теләк кенә кирәк». Ә мин аңа әйтәм, бу киви! Булат, Булат, нәрсә булды? Тончыктыңмы әллә? Нәрсә? Кемдер тончыктымы? Юк, барысы да әйбәт. Кара аны, кирәк була калса, мин һәрвакыт ярдәм итәргә әзер. Айнур Сабиров, Сәләттә өченче һәм икенче дәрәҗә иясе. Лидер года 2016 конкурсының Яшьләр иҗтимагый берләшмәләре номинациясендә өченче урын иясе. Аның тормыш девизы «Хәл итә алмаслык мәсьәләләр юк». Менә кара, Руфат абый 32 август КВН командасында уйнады. Мин дә 32 август КВН командасында уйнадым. Руфат абый хәзер студентлар лигасының президенты, ә мин ноздря в ноздрю, в общем, идем. Булат Гайнетдинов, Сәләттә өченче, икенче дәрәҗә һәм шәмәхә футболка иясе. Сәмрух 2017 премиясының Ел кулдашлары номинациясе җиңүчесе. Аның тормыш девизы «Һәрвакыт үзең булып кал». Алкышлар, аплодисменты всем номинантам. Ел директоры номинациясендә җиңүчене атар өчен сәхнәгә мөхтәрәм кунакларыбызны дәшәбез. Марат Мансурович, сүз сезгә. Беренчедән, шушы Сәләтне, Сәләт хәрәкәтен оештыручылар, алар дөрес юл, дөрес юнәлеш алганнар. Шушы менә балалар тәрбияләү, балаларны үстерү, балаларны укыту юлын алып, шушы менә 25 еллык үрнәк күрсәтә алар дөрес эшләгәнен. Һәм сәлкешләр, менә әле генә Җәүдәт абыегыз әйтеп китте, шушы елларда 100 меңгә якын бала узган шушы оешма, шушы хәрәкәт аркылы. Димәк, балалар килеп тора һәм килгәннәре китми дә. Димәк, бу балаларга да, яшьләргә дә, аларның әти-әниләренә дә бик кирәкле шөгыль, бик кирәкле оешма. Хәзер бүгенге көндә менә бу эшне алып баралар, эстафетаны алып, инде бу икенче буыннар, өченче буыннар бик әйбәт, матур иттереп алып баралар, күңелле итеп. Һәм шулар арасында иң әйбәтләрен әйбәте бүген Сәләтнең Оскарын, Сәмрух премиясен алалар. Сәләт, сәлам. Монда инде минем әйтәсе сүзләрне Бариев әйтеп бетерде. Сезнең әтиегез кем соң? Әтиегез сезнең залда Җәүдәт абыегыз. Давай Җәүдәт абыегыз өчен, әтиегез өчен 25 ел буе сезне тәрбияләгән өчен кул чабыйк әле. Сез безнең арада үскән, тәрбияләнгән балалар арасында иң көчлеләр. Шуңа күрә менә бу залда җыелган безнең киләчәкнең каймагы. Сезгә зур рәхмәт, шулай иттереп безгә үзегезнең талантларны күрсәткән өчен, үзегез шулай итеп тырышып укыган өчен, киләчәгегез яхшы булсын, тигез булсын, матур булсын. Сезнең бәйрәмегез белән, юбилеегыз белән 25 яшьлек. Бик зур рәхмәт. Без бүләкләүгә күчәбез. Һәм бу номинациядә безнең махсус бүләк бар. Валиуллин Булат. Валиуллин Булат. Махсус бүләк. Әлеге махсус бүләк Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгыннан. Котлыйбыз һәм истәлеккә фото. Һәм инде ел директоры номинациясе кем җиңүче икән? Марат Мансурович, хәзер инде конверт сезнең кулыгызга эләгә. Мөмкин булса, җиңүченең исемен ишетәсе килә. Тоже Булат Гайнетдинов. Ел директоры 2018 Гайнетдинов Булат! Ел директоры ул әфәрин, әфәрин, командасы көчле. Котлыйбыз, Булат абый! Сәләт, сиңа 25. Күпме, азмы 25? Җиһан өчен ул бер мизгел. Әмма нинди мизгел! Җир өстенә Тәңре кушып, илаһи нур тамган мизгел. Илаһи нур, илаһи моң бәйләнеше, сәләт. Сәләт ул без. Без ул, сәләт. Сәләт безнең йөрәкләрдә. Сәләт нуры берләштерә йөрәкләрне. Без, сәлкешләр, бер тибрәнеш, бер уяну. Без төрле, без төрле төсләрдән. Сәлкешләр кояштай сарыдан. Күп төсле, саф, чиста, әйдаман. Кызыл төс, баш җитәк, җитәкче, яшелен, яшьлекне ярата сәлдентлар, сәләтче. Шәмәхә килешә кемнәргә? Бу әдип Әлмиргә таяныч, сәләткә нур булып өлгергән җаннарга. Без төрле төсләрдән, әмма бер көлтә нур. 25 ике буын яктылыкка яктылыкны кушу, туплау, якты нурлар сирпү дөнья бакчасына һәм тартылу күккә. Меңләп нурны бергә үргән, меңләп төсне ак яктылык иткән хакыйкатькә. Сәлкешләрнең рухы белән, җан рухлары белән үрелеп үсә сәләт. Ул матурлык, ул мәхәббәт, ул яктылык, ул чын дуслык. Сәләт ул меңләгән йолдызлар, 25 ел элек кабынган йолдызлык. Мәңгелек яшьлек ул сәләт. Буыннардан буыннарга күчеп килгән өзелмәс рух, дәрт һәм көч, куәт. Дуслар, без алкышлыйбыз. Һәрбер кеше бүген әзерләнгән әлеге сәхнәгә дулкынланып чыга һәм инде без хәзер сезнең белән Сәләт җырлый номинациясенә күчәбез. Бүгенге көндә Сәләттә меңгә якын җыр язылган. Уйлап кына карагыз, әлеге җырларны тыңлау өчен күпме вакыт кирәк булачак. Ә менә чынлыкта барысы да Анапада узучы Аршан моңы автор җыры ярышы кысаларында башланып китте һәм 2018 елда Приазовец базасында Аршан моңы безгә яңа җырлар бүләк итте. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, әлеге җырлар ел дәвамында безнең күңелебезне җылытып тора. Әйе, нәкъ шулай, мин үзем дә ел саен аланнар кайчан җырларын чыгарыр икән дип көтеп торам. Менә ел саен шулай. Беләсеңме, син генә түгел, Сәләт җырлый номинациясендә катнашучылар бөтенесе дә җырларны ярата, җырлый һәм әлеге номинациядә җиңүче тавыш бирү юлы белән билгеләнде. Ә тавыш бирү социаль челтәрләрдә барды. Сәләт җырлый махсус номинациясендә җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә чакырабыз. Танылган композитор Муса Җәлил исемендәге премия иясе, Сәләтнең якын дусты Низамов Эльмир Җәүдәт улы. Каршы алабыз! Хәерле кич, кадерле тамашачылар, сәлам, сәләтлеләр. Мин бик сәлам. Мин бик шатмын бу кичтә сезнең белән булырга һәм шул зәвыклы, бик матур номинациядә бүләкне тапшырырга. Әйдәгез, кем җиңде? Мы хотим сказать о том, что здесь конверта не будет. Хотите узнать имя победителя? Посмотрите на экран. Но есть болельщики в зале. Давайте поаплодируем за вашу любимую песню и узнаем, кто же выиграл. Кая ага, Сәләт кая агасың бу Азнакай вакыт, кая чаба, 2018 аланы нишләп җыры. Эй! Тиздән юлда беренче урында. Җиңүчеләрне котлыйбыз. Әлеге чатта катнашкан барлык җырларны шулай ук алкышларга күмәбез. Әйе, бик зур рәхмәт сезгә һәм Рәхмәт, Эльмир, сиңа Эльмир. аерым бик зур рәхмәт. Без Без инде дәвам итәбез. Ел сәлкеше номинациясенә күчәбез. Әзерме? Сүз уңаеннан, мин, мәсәлән, бик тәртипле сәлкеш идем, чараларга бер вакытта соңга калмадым. Менә миңа кызык, мин ел сәлкеше. Була идемме, юкмы? Беләсеңме, ел сәлкеше булыр өчен генә соңга калу гына җитми. Монда бик күп этаплар үтәргә кирәк һәм инде, әлбәттә, мәртәбәле жюри каршында чыгыш ясарга. Әйе, чынлап та, менә беренче карашка җиңел булып тоелса да, бу җиңел түгел шул. Әйдәгез әле финалистлар белән танышыйк. Внимание на экран. Игътибар экранга. КВНмы, театрмы? Кайсын сайларга? Данис Хисматуллин, Рөстәм Бикмуллин исемендәге 17нче республика күләм яшьләр җыр-шигърият фестиваленең шигърият номинациясендә гран-при, Мәхмүт Хөсәен исемендәге 3нче республика фәнни-гамәли конференциясендә гран-при. Аның тормыш девизы, Акылың адашса, йөрәгеңнән юл сора. Көч беләктә түгел, көч акылда. Рөстәм Гыйләҗев, авыр атлетика буенча республика күләм спартакиада җиңүчесе, авыр атлетика буенча беренче өлкәннәр разряды иясе. Аның тормыш девизы, киртәләргә карамыйча, максатыңа таба бар. Сагышларга бирешмәй, ялгышларны аз эшләй, яралары бар һәркемдә, хыял барда, бар син алга. Гөлзидә Каримуллина, татар теле, рус теле, хокук, биология, математика фәннәре буенча республика олимпиадаларының муниципаль этапларында күп тапкырлар җиңүче һәм призлы урын иясе. Туктагыз, җәмгыять белү белән географияне оныттыгыз. Ой, гафу, гафу, гафу. Гөлзидә Каримуллина мөмкин булган барлык олимпиадаларның җиңүчесе. Аның тормыш девизы, нинди генә уңышларга ирешсәң дә, иманыңны һәм кешелеклелегеңне югалтма. Башкалардан яхшырак булырга түгел, үзеңнән яхшырак булырга кирәк. Энҗе Әхмәтҗанова Халыкара татар моңы 2017 конкурсында 15-21 яшьлекләр арасында вокал буенча җиңүче. Республикакүләм Созвездие-Йолдызлык 2018 конкурсында җырга иң яхшы текст номинациясендә җиңүче. Аның тормыш девизы Хыяллар чынга аша. Иң мөһиме, ышанырга һәм аларга тугры калырга кирәк. Кызлар, карагыз һәм исегездә калдырыгыз. Ярар, кызлар, бу безнең биюдә иң гади хәрәкәт иде. Алга барабыз. Ләйсән Нуриева, сары галстук иясе, Татар кызы 2017 ярышында икенче урын яулаучы, Танцы на ТНТ 2018 проекты катнашучысы. Аның тормыш девизы Мизгел белән яшә. Лидер булу, бер өлешеңне командаңа бирү ул. Ләйсән Низамова, сары галстук иясе, 2009-2018 елларда Созвездие-Йолдызлык фестивалендә призлы урыннар яулаучы, Россиякүләм Заповедная страна конкурсы җиңүчесе. Аның тормыш девизы, Әйе һәм юк арасында җавап һәрчак әйе булырга тиеш. Матурлыкмы? Матурлык ул күңел моңының күзләрдә нур булып чагылуы. Адилә Максутова, физика буенча мәктәп күләмендәге олимпиада җиңүчесе. Аның тормыш девизы, Әгәр теләсәм, булдырам. Фән һәм сәнгать ул бер елганын ике яры кебек, ә уртасында агым, омтылыш. Ләйлә Моратшина, Лобачевский исемендәге икенче Бөтенроссия фәнни конференциясе призеры. Габдулла Тукай исемендәге сигезенче халыкара Ана, бөек исем шигырь бәйгесендә призлы урын яулаучы. Аның тормыш девизы, Хыялларны максатка, максатны чынбарлыкка. Лия, сезнең шөгыльләрегез бик күп. Хоккей, тренажер залы, биология өйрәнү, психология буенча китаплар уку. Ничек барысына да җитешәсез? Барысы да бик гади. Чөнки мин Сәләттән. Лия Коган, Лидер года 2017 конкурсының 16-17 яшь номинациясендә һәм Признание коллег махсус номинациясендә җиңүче, хоккей буенча икенче өлкәннәр разряды иясе, Сәләт Арслан клубын оештыручы. Аның тормыш девизы, Үз-үзеңнән көчлерәк бул! Дуслар, сәхнәгә Ел сәлкеше номинациясе лауреатлары чакырыла. Һәм әлеге номинациядә бүләкләү өчен сәхнәгә чакырабыз Татарстанның халык язучысы, драматург, ТАССРның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе, сәләт остазы Рабит абый Батулла. Һәм шулай ук сәхнәгә Алтын битлек, Муса Җәлил премияләре иясе, сәлкеш, әйдаман Нурбәк Батулланы чакырабыз. Балаларны бер урынга җыеп, яшьләрне бер урынга туплауның башында Муса Җәлил тора. Менә ниһаять, Ниһаять, бер шәхес үлмәс сәләтне барлыкка китерде. Сәләт озын гомерле, 25 яшь, чирек гасыр дигән сүз. Ядкәр таралды, чөнки мин лирик идем, аның җитәкчесе. Мин математик түгел, ә сәләтне оештыручы ул лирик та, математик та, кибернетик та ул Җәүдәт. Ул Җәүдәт Сөләйман, шуңа күрә ул баш белән эш итә иде. Мин хис белән эш итә идем, шуңа күрә таркалды. Ә монда хәйлә дә кирәк иде Җәүдәткә. Акыл да кирәк иде. Шагыйрь булырга да кирәк иде. Һәм ул кануни рәвештә сәләтне оештырган кеше. Сәләт ул сәләт кенә түгел. Сәләт ул җөмһүрият. Сәләт дигән җөмһүрият бар, республика. Аның президенты бар, аның киңәшчеләре бар, аның гимны бар, аның байрагы бар һәм күкрәк билгесе бар, кояш яки айбагыр көнбагыш нәтиҗәсе дәиме. Шуңа күрә Сәләтнең гомере, Аллага шөкер, озын булырга тиеш. Мең яшә, Сәләт! Рәхмәт, Рабит абый! Бик зур рәхмәт, Нурбәк! Рәхмәт Сәләткә, рәхмәт Җәүдәт абыйга һәм барлык шәхесләргә, Сәләтне оештыруда катнашкан шәхесләргә. Менә шундый мизгел килеп җитә тормышта, үсмер чакта. Инде ничектер әти-әнинең абруе кимегән кебек тоела, ничек кенә өйдән чыгып таерга икән дип уйлый башлыйсың. Һәм Аллага шөкер, шул мизгелдә минем тормышымда Сәләт барлыкка килде. Мин, Сәләт мине коткарды. Шуңа күрә Сәләткә бик зур рәхмәт. Мин Тимур Сөләйманов белән дип әйтсәм, теләсә кая җибәрәләр иде, әтиләр, әниләр, мин сәлкешләр белән дисәм, Бу инде шундый пропуск иде минем өчен. Сәләткә бик зур рәхмәт, иркенлек өчен һәм сезнең игътибарыгыз өчен. Мең яшә, Сәләт! Рәхмәт, Нурбәк. Махсус бүләк. Моратшина Ләйлә. Моратшина Ләйлә, махсус бүләк, спецприз в номинации Ел сәлкеше. Наши поздравления, аплодисменты. Менә хәзер без Ел сәлкеше исемен беләчәкбез. Рабит абый, рәхим итеп, э, бисмиллаларыбызны әйтеп, атыйк әле бу исемне. Юри көттерим әле. Әхмәтҗанова Энҗе. Әхмәтҗанова Энҗе! Ел сәлкеше 2018. Ул иң сәләтле кеше. Ел сәлкеше. Шәп сәлкеш тиздән шәп әйдаман. Һәм, әлбәттә, чираттагы номинациягә күчәбез. күчәбез. Ислам, нинди номинация көтә безне? Киләсе номинация Ел кулдашлары. Внимание на экран! Игътибар экранга! Биләргә, биләргә кайтабыз, Рухият йөрәген син теләсәң без ачарбыз. Сәлкеш син безнең беләнме? Рәмис, синең үзең җырламавың күренеп тора бит инде. Ә ничек уйныйм? Рәмис Садриев белән Карина Халяпованың Сәләт Рухият аланы кулдашлары буларак иң зур уңышы, смена дәвамында бер сәлкешнең дә авырмавы. Кыз, малай, мәхәббәт. Ә, команда. Дилбәр Мостафина белән Эмиль Нуретдиновның Сәләт Акбүре аланы кулдашлары буларак иң зур уңышы, Сәләттә беренче тапкыр булган балаларга сәләтләрен күрсәтергә булышу һәм балалар арасында гаилә мөхитен тудыру. Безнең уңыш серебез нәрсәдә? Без төрле, шуның белән без охшаш та. Гүзәл Әхмәтҗанова белән Илнур Кашаповның Сәләт Аршан аланы кулдашлары буларак иң зур уңышы, бер-берсен дус күреп, төркемдәге балаларның уңышларына сөенеп эшләү. Менә без татарча сөйләшәбез тапшыруында да катнаштык инде. Тагын нәрсә турында хыялланып була? Орел и решка турында? Җиңү турында хыялланырга кирәк. Җиңү турында. Айсылу Хәбибуллина белән Гөлйөзем Шәйдуллинаның Сәләт Акбүре кулдашлары буларак иң зур уңышы, балаларның Бу иң яхшы смена, ә сез иң шәп әйдаманнар, дигән сүзләре. Ә сез бер-берегезгә комачауламыйсызмы соң? Киресенчә. Без бер-беребезне тулыландырабыз. Элина Зайнуллина белән Адель Хәйретдиновның Сәләт Иске Казан аланы кулдашлары буларак иң зур уңышы, җиде көн эчендә 27 баладан бер тату гаилә ясау. Шах. Шах һәм мат. Азат Булатов белән Алинә Нәбиуллинаның Сәләт эшмәкәр аланы кулдашлары буларак иң зур уңышы, бер-берсен сүзсез дә аңлаулары, тоюлары, беркайчан да вакытны бушка уздырмаулары, сәлкешләрнең эшмәкәр шәмчекләре күңелгә үтеп керерлек, дип әйтүләре. Йә, ә болай төшерсәң? Йә, булдымы? Беләсеңме, менә болай яхшырак. Сәләт Кандракүл аланы кулдашлары Илүзә Мөгыйнова белән Илшат Мөхетдинов иң шәп аланда сәлкешләр әйдаманнарга караганда күбрәк эшләргә тиеш. Безнең төркемдә һәм аланда нәкъ шулай булды, диләр. Чын кулдашлар ул тынычлык һәм энергия кушылмасы. Ну, инь һәм янь кебек. Алия Әхмәтова белән Айгөл Вәлиуллинаның Сәләт Аршан аланы кулдашлары буларак иң зур уңышы, күп кенә Сәләт проектларында бергә, нәкъ менә кулдашлар буларак эшләүләре, бергә уртак тел табып, эшкә бер караш белән караулары һәм Сәмрух премиясендә аерым-аерым да, бергәләп тә катнашулары. Сәхнәгә Ел кулдашлары номинациясе лауреатларын дәшәбез. Һәм Ел кулдашы номинациясендә җиңүчене игълан итәр өчен сәхнәгә Җәлил Шәүкәт улы Сөләйманов чакырыла. Бәйрәм белән! Безгә бүген 25. Алга таба безгә тагын да зур уңышлар килсен һәм ак юллар. Бәйрәм белән! Бик зур рәхмәт. Һәм инде җиңүчеләрнең исемнәрен беләсе бик тә килә. Сәләт эшмәкәр Азат Булатов, Алинә Нәбиуллина. Азат Булатов, Алинә Нәбиуллина, Сәләт эшмәкәр! Эй, эй! Әлеге чыгышны әзерләүче барлык авторларны һәм катнашучыларны тагын бер тапкыр сәламлибез. Эльмир Низамов, Нурбәк Батулла һәм Ислам Валиев. Афәрин, егетләр! Без Сәләт Яшел Үзән клубы. Үзебезнең эшчәнлегебезне 2016 елдан башлап җибәрдек. Клубыбыз Яшел Үзән районының 16 урта гомуми белем бирү мәктәбендә оешкан. Без Сәләт Аксубай 12 гимназия һәм Осиновый бистәсе клублары белән дус. Без, безнең фикер дебатлары, нәрсә кайда кайчан, квиз интеллектуаль уены, күренекле шәхесләр белән мастер-класслар, Атлант шахмат уеннары һәм шигърият кичәләре уздырабыз. Без, без, без монда Яшел Үзән клубыннан бу җирдә яңгырарбыз, ә сез безгә алкышлагыз. Без Сәләт Аксубай клубы. Безнең клуб Аксубайның 3 урта мәктәбендә 2016 елның октябрь аенда оешты. Безнең клубта 30 матур, чибәр һәм акыллы сәлкеш. Без күбрәк интеллектуаль һәм иҗади чараларын үткәрергә яратабыз. Мәсәлән, ЧГК, ЧНС һәм шахмат турнирлары. Безнең дуслар ул Сәләт Яшел Үзән клубы һәм безнең Сөрән. Аксубай, батур-матур сәлкешләргә без бик бай. Безнең иң зур казанышыбыз ул гыйльми ярышлар чемпионатында грант тоту. Без Сәләт Арыслан клубы. Клубыбыз 9 мәктәп базасында 2017 елда оешты. Хәзерге вакытта клубта 17 активист. Без күбрәк интеллектуаль юнәлештә эшлибез һәм татар теленә басым ясыйбыз. Без барлык клублар белән дә дус. Аларга бик зур сәлам тапшырабыз. Кем без? Без 9, 8 чиксез, ә без 9. Сәләт Буа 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 клубы. Безнең клуб 2015 елдан үз эшен алып бара һәм Буа шәһәренең Мулланур Вахитов исемле гимназиясендә урнашкан. Безнең клубта барлыгы 14 кеше бар. Шуның 9-ы Сәләтнең җәйге аланнарында булды. Шулай ук бездә 9 активист бар. Без телләрне һәм тарихны өйрәнүгә бик зур игътибар бирәбез. Безнең клуб өчен иң мөһиме ул татар телен үстерү. Гимназия базасында безнең сәл-шоу, квиз, тәрҗемә, тиз юлла һәм шахмат буенча турнирлар үткәрелә. Безнең иң зур казанышыбыз ул Сәмрух 2018 ел премиясендә катнашу. Без 12 гимназия Сәләт клубы. Безнең клуб 2016 елда Фатиха Аитова исемендәге татар телендә белем бирүче 12 гимназиядә урнашкан. Безнең клубыбызда төрле чаралар үткәрелә. Мәсәлән, каллиграфия буенча мастер-класс, спелл баттл, төрле квестлар һәм төрле очрашулар. Без барлык клублар белән дә дус, ләкин иң якын дусларыбыз ул Балык Бистәсе клубы һәм 9 мәктәп Сәләт Казан клубы. Безнең клубыбызда 12 актив бала бар. Кем без? Сәләт Казан! Кем без? Сәләт Казан! Сәләт Казан! Казан клубы! Безнең клуб бары кызлардан тора. Ә Ильяс? Һәм Ильястан. Ә Ислам? Һәм Исламнан. Сәләт Казан! Сәләт Казан! Сәләт Азнакай клубы Азнакайның 4 лицеенда 2016 елда оешты. Клубта 35 кеше. Сәмрух 2016 премиясының Ел клубы номинациясендә Ел ачышы махсус бүләгенә ия булды. Кадерле сәлкешләр, әйдәманнар, җитәкбашлар, мөхтәрәм кунаклар, шушы матур тамашаны дөньяның төрле почмакларында интернет аша карап утыручы сәләт җанлы дусларыбыз, барыгызга да сәлам. Бүген сәләттә бәйрәм һәм әйтер идем лаеклы бәйрәм. Чынлап та шушы 25 ел эчендә сәләт гаҗәеп үсешкә иреште. Күпләрегез беләдер, кайберләрегез әле хәтерли. Сәләт 94 елда Арчада Санак аланыннан башланып китте. Шул беренче 60 баланы без математика, физика, тел белеме кебек фәннәрдә җиңүчеләрдән сайлап алдык. Ягъни бу хәрәкәтнең башында гыйлем торды, фән торды дип әйтергә була. Шушы фән гыйлем юнәлеше сәләттә әле дә саклана һәм төп юнәлешләрнең берсе булып кала. Ләкин аңа инде дистәләгән яңа тармаклар өстәлде, яңа аланнар ачылды. Менә хәзер яңа клублар ачыла. Ягъни сәләт үсә, сәләт ныгый һәм иманым камил, ул әле киләчәктә тагы да югарырак үрләр яулар. Чөнки сәләт чын мәгънәсендә фикердәшләр даирәсенә әйләнде. Бәйрәм котлы булсын, мең яшә сәләт. Рәхмәт. Рөстәм Кәримович, әйе, сүз сезгә. Үзебезнең җиребездә шундый күп сәләтле егетләр, кызлар булуы һәм аларның саны елдан-ел артуы безне бик куандыра. Барыгызны да зур бәйрәм белән, киләчәк эшләрегездә уңышлар, и бергә-бергә үзебезнең илебездә, үзебезнең республикабызда тагы да файда китереп, халыкка ярдәм итеп эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә бик зур. Амин, шулай булсын, бик зур рәхмәт. Инде хәзер бергәләшеп, Ел клубы номинациясендә җиңеп чыккан клубның исемен атавыгызны көтәбез. Димәк, Ел клубы 2018. Сәләт Аксубай! Сәләт Аксубай клубы! Котлыйбыз! Рәхмәт кунакларыбызга! Сәләт Аксубайны тагын бер тапкыр котлыйбыз! Бүген зур бәйрәм, шушы бәйрәм белән рәхәтләнеп сезне тәбрик итәбез һәм бүген кичә дәверендә яңгырый рәхмәт сүзләре һәм без шушы рәхмәт сүзләрен әйтергә бер дә армыйбыз һәм аларны дәвам итәбез. Әлбәттә, рәхмәт безнең эшчәнлегебезне ел дәвамында ашырырга ярдәм иткән кешеләребезгә, безнең партнерларыбызга, алар төрле өлкәдә, нинди өлкәне генә карамасак, мәсәлән, менә Шаян ТВ бүген безне кичә буе төшереп тора, аларга рәхмәт, рәхмәт безнең белән, безнең бизнес партнерларыбызга һәм әлбәттә безнең эшләребезне эшләребезгә ярдәм иткән дәүләт оешмаларына һәрберегезгә зур рәхмәт һәм ниһаять без шушы ел партнеры номинациясен бирергә әлегә әзербез. Әйе, без әзер, ел партнеры. Разрешите под ваши бурные аплодисменты пригласить на эту сцену. Түбәтәй, беренче татар хәләл тиз туклану челтәре. Һәм Акбарс банк ачык акционерлык җәмгыяте. Каршы алабыз. Ярдәмегез өчен рәхмәт. Сәләткә 25 һәм бу вакыт эчендә бик күп вакыйгалар булды. Мәсәлән, 150 Сәләт гаиләсе төзелде. Бу бик зур сан. Вау, минемчә аерым алкышлар. Сәләтнең аерым бер дөньясы, бәләкәчләр, каршы алыгыз. Сәлам. Сәлам. Сиңа ничә яшь, Әмир? 5. 5 яшь. Ә Сәләткә 25. Әйдәгез, Сәләткә сез бүләк әзерләдегезме туган көнгә? Әзерләдем. Йөрәк. Йөрәк. Әмир, это твой подарок? Сәләт афәрин. Сәләт син дә мин бергә үсәбез, шуңа көчлебез. Молодец, шәп шигырь бу. Син үзең яздыңмы әллә? Нинди бүләк әзерләдең? Рәсем пингвин белән. Кая соң син аны алып килдеңме монда? Юк. Мин Сәләтне яратам. Мин Сәләткә уңышлар телим, бик күп балалар йөрсен. Ә минем Сәләткә бүләк машина оста. Оста? Ә бу нинди бүләк? Бу Сәләткәме? Бу әнигә. Әнигә. А что еще ты подаришь Сәләту? Сначала надо закрыть глаза. Закрыть глаза мне? Я все, я закрываю глаза. Открывай. Ух ты! Вот рәхмәт! Это же компьютерная мышка, да? Бу Сәләткә минем бүләк. Бу Сәләткә бүләк синең. Сәләт туган көне белән. Смотри, какой красивый подарок. Ә бында кемнәр яши бу өйдә? Сәләт. Эльмир, кара, без монда рәсемнәр җыйдык. Мин сиңа рәсемнәр күрсәтәм. Кемнәрне таныйсың, син әйтерсең, яме? Синеңчә кем ул? Ул мәчеттә эшли. Нинди исем туры килә бу бабайга? Җәүдәт бабай. Строитель. Строитель. Биюче. Әйе? А, это Тимур абый? Тимур абый нишли монда? Он что тут делает? Җырчы. Бу җырчы. Җәү? Дәт абый. Дөрес. Җәүдәт абый, син аны таныдың, әйме? Ага. Это президент. Молодец, угадал. А как его зовут? Президент. Р. Р. С. Мен. Рөсмән? Рөстәм. Рөстәм. Бу бит Рөстәм, әйме? Да. Да? Миннеханов. Беләсеңме син аны? Президент. Да. Путин. Почти. Бәлки. Әти? Бу синең әтиең? Бу президент инде минем әти-әни сайладылар. Әйдә хәзер без җыр тыңлыйбыз синең белән, ярыймы? Җыр тыңлыйбыз, ә син аны тыңлыйсың. Тыңлагач та нинди сүзләр ишетәсең, син шуларны кабатла, яме? Онытма мине, мин онытмам, Син йокла мине, мин йоклам. Кил, кил, кил яныма. Син онытма мине. Син онытма мине. Онытма мине. Кайт, кайт, 1000 гигабайт, Язылмаган хатлар, Алар сине кабатлар, Үстереп канатлар. Син атма мине, инатма, Син атма мине, юган, Син әле филәләм, Син инатма. Кайт, кайт, 1000 гигабайт, Язылмаган хатлар. Мин белгечне яратам. Именно болай. И воздушный поцелуй. Шулай итеп. Сәләт әхшап, мин сине яратам. Ә Ә безне музыкаль номер көтә. Каршы алыгыз сәхнәдә әйдаманнар һәм Илназ абый Сафиуллин! Әйе! Кил, кил әле яныма, югалма тынлыкта. Тынлык үзе калыша, саклап адашудан, караңгыдан атлап, утка таба карап, җибәрмә берүк син кулларымны. Бар, бар, барчабызның юлларыбыз моңда. Безнең онлайн реальлек, үзебез могҗиза, таңнар белән атла. Аңла мине, аңла, җибәрмә берүк син кулларымны. Син онытма мине, мин онытмам, син югалтма мине, мин югалтмам. Кил әле, кил, кил яныма, суз әле, суз кулыңны дулкынга. Син онытма дөньяда мин барын, мин онытмам дөньяда син барын. Бул минем бердәнбер утым. Син онытма мине, син онытма мине, юлларыбыз изге. Мин онытмам сине, мин онытмам сине, мин онытмам сине. Зинһар ишет мине, юлларыбыз изге. Син онытма мине. Бар, бар, барыбер бар, үз юлыңны табар, эзләрең тапталмас, дуслыгың таркалмас. Җибәрмә берүк син тавышымны. Кайт, кайт, 1000 гигабайт язылмаган хатлар, алар сине кабатлар, үстереп канатлар. Үзгәрер дөньялар, дөрләп йөрәк янар. Җибәрмә берүк син кулларымны. Син онытма мине, мин онытмам. Син югалтма мине, мин югалтмам. Кил әле, кил, кил яныма. Суз әле, суз кулыңны дулкынга. Син онытма дөньяда мин барын. Мин онытмам дөньяда син барын. Бул минем бердәнбер утым. Син онытма мине. Син онытма мине. Юлларыбыз изге. Мин онытмам сине. Мин онытмам сине. Мин онытмам. Мин онытмам сине. Мин онытмам. Зинһар ишет мине. Мин онытмам. Юлларыбыз изге. Китте. Син онытма мине. Мин онытмам сине. Мин онытмам сине. Таңнар белән атла, аңла мине, аңла. Мин онытмам сине, онытмам. Син онытма мине. Табышмак сиңа. Шушы лампочканы кабызыр өчен нәрсә кирәк? Бер шәп идея. Сәләт эшмәкәр. Тотрыклы үсеш максатлары проектында беренче урын, Сәләт Биләр 2018 форумының футбол ярышында икенче урын, Нәрсә, кайда, кайчан һәм КВН уеннарында өченче урын иясе. Булат, безгә дөрес юлны менә бу компас күрсәтер. Юк, Миләүшә, дөрес юлны безгә йөрәк күрсәтер. Сәләт Яр Чаллы. Сәләт Биләр 2017 форумының КВН уенында Гран-при, Сәләт Биләр 2018 форумының шахмат ярышында икенче урын иясе. Диләрә апа, ә син ничек уйлыйсың? Безнең сәлкешләргә кайсы күбрәк туры килә? Монысымы, әллә монысы? Монысы дип уйлыйм. Сәләт Азнакай. Хэштег AzonTeam иң шәп команда. Үзләренең Азон КВН, КВН командасы бар. Я, булып чыктымы? Булды кебек. Иң мөхиме, сәлкешләргә ошасын. Ошаячак, мин беләм. Сәләт осталар бистәсе. Сәләт Soft Skills 2018 форумының шахмат ярышында өченче урын, киберспорт ярышында беренче урын яулады. Таһир абый, ничек уйлыйсың? Әгәр киләчәктә Сәләт башка бер планетада яңа алан ачса, аның исеме нинди булыр икән? Сәләт Меркурий. Нигә? Чөнки ул кояшка якын. Сәләт Самара. Сәләт Биләр 2018 форумының футбол ярышында беренче урын иясе, Сәмрух 2017 премиясының Сәләт җырлый номинациясе җиңүчесе. Сәлам! Егетләр, сез өшемисезме соң? Өшемибез. Узган елгы аланның җылылыгы безгә киләсе елга кадәр җитәчәк. Сезнең белән дә бүлешикме? Сәләт Аршан. 6 еллык тәнәфестән соң Сәләт кабат Кара диңгез буена кайтты. Смена дәвамында 14 өр-яңа җыр язылды. Вау! Вау, друзья! Акча арткан 160 мең 410 сумны тәшкил итә сумма. Ялгышмасам, 130 мең иде. Хәзер Әйе. плюс 30 мең. Алкышлар. Молодцы. Алкышлыйк үз-үзебезне. Афәрин сезгә. Ә без сезнең исегезгә төшерәбез, премиянең җиңүчесе Сәмрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр. Фан Сәләт Бис мәйданчыгында акча җыю нәтиҗәләре буенча билгеләнәчәк акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм кадерле Сәмрух сыны белән бүләкләнә. Ә сәхнәгә, дуслар, Ел аланы номинациясе лауреатлары чакырыла. Кадерле дуслар, әгәр дә миннән хәзер өр яңадан тусаң, тормышыңны ничек башлар идең, нидән башлар идең дип сорасалар, кем булырга хыялланыр идең дип сорасалар, мин нәрсә дип җавап бирер идем? Билгеле, һичшиксез менә сезгә караганнан соң, сезне күргәннән соң, мин яңа тормышымны һичшиксез сәләттән башлар идем, сәләт аланына, сәләт дөньясына юл тотар идем. Ә инде кем булырга хыялланасың дисәләр, сәләт аланында булсам, сәләт дөньясында булсам, кем икәнемне белмим, әмма ләкин һичшиксез начар кеше булмас идем. Я искренне хочу поздравить вас вот с этой замечательной датой, 25 лет. И 25 лет Сәләт — это не просто движение, это не просто государственное бюджетное учреждение, позволю себе сказать, да? Это большая семья. Это большая семья, я вас искренне с этим поздравляю. Вы счастливые люди. Счастливые люди, потому что в определенный момент вашей жизни вам встретились такие люди, как Джавдат абый, как все соратники, которые начинали это движение. И, наверное, самое ценное, что можно вынести из этого движения, из того, что у вас есть. Да, безусловно, вы счастливые люди, но, наверное, самое главное, что вы выросли, вырастете, если кто еще помладше, просто хорошими, порядочными, честными, справедливыми, успешными людьми нашей страны. Я хотел поблагодарить Салят за такого замечательного первого заместителя министра по делам молодежи. Да, и мы очень часто с Тимуром Джавдетовичем дискутируем на тему того, что нужно. Можно много рассуждать о молодежной политике, о том, и каждый раз я лично возвращаюсь к тому, что зачем мы с тобой спорим, есть Салят, есть целая система, есть успешная система того, как можно воспитать хорошего человека. Рахмат, сезгә огромное спасибо. Дамир Ильдусович, мы переходим к самой номинации. Да, совершенно верно. Кульминационный момент вечера настал. Попросим уважаемых гостей вскрыть конверт и узнать имя победителя. Кем икән Ел аланы 2018. Ел аланы 2018. Сәләт Самара. Сәләт Самара! Рәхмәт безнең остазларга, рәхмәт партнерларга, кунакларыбызга, сәлкешләргә, әйдаманнарга, бар җитәкләргә, барысына, барысына, барысына. Чынлап та, Сәләт ул зур көч. Алла бирсә, 2019 елда безне тагы да зур җиңүләр көтсен иде. Нәкъ шулай алкышлар Самрухта Сәләттә сезнең планнарыгызны тормышка ашырырга ярдәм итсен, илһамландырсын, яңа көчләр иңдерсен, ышанычыгыз арттырсын. Ә киләсе җыр сезнең һәрберегезгә бүләк. Молодец, Ислам, молодец. Шушы урында котлыйбыз, нокта куябыз һәм бергәләп җырлыйбыз. Бәйрәм белән Сәләт! Көн алышкан мәлдә, күчкәндә җәйгә сулыша, кышкы даланың һәм нидер галәмдә үзгәрсә көчем тулышып, оча аламын алафыкка тикле иртә. Канатымда һәрбер иртә җигеп яшь җилләрнең барын. Без кояштан өстә очабыз, Сәмрух җәя канатларын. Зәңгәр күкне кочабыз, без очабыз. Көн алышкан мәлдә, очкынса бәйдән яңгырлар, югалса вакыт, гел бер-берсен әйдәп, тик елгалар агыла, туң җиргә ятып, һәм өтеп котып барып. Җәен самрух канатлары, җигеп яшь җилләрнең барын. Без кояштан өстә очабыз, Сәмрух җәя канатларын. Зәңгәр күкне кочабыз, без очабыз. Җәя самрух